Оларға енді исәрлік, саулық, олда йөргән юлларында һәр вакыт җылы яңгырлар, олда көтелмәгән сөенечләр, сезнең инде киләчәк тормышыгыз җырланмаган, җыр укылмаган китап кебек булсын. Менә шушы бүгенге бәйрәмегез кебек һәр вакыт ак, чәчкәле, һәм инде менә шушылай әти-әниләрегез кебек, сез әти-әниләрегезнең гаиләләреннән үрнәк алып, алар үрнәгендә үзегез дә шундый үрнәк гаилә булып, балаларыгыз, туачак балаларыгызга шундый үрнәк тәрбия биреп, инде киләчәктә дә аларның бәхетләрен күрергә насыйп булсын дигән теләктә, инде мин сезнең өчен җырдан белән китәсем килә. Җырның исеме «Омтылык бәхеткә» дип атала. Менә шушы җырдагы кебек, сез һәр вакыт бәхеткә, шатлыкка, татлылыкка омтылып яшәсәгез иде. Ruhlar, ömürler ürüne, parlaşıp jitə